Біз бүгін Ленин исемендәге мәдәният йортында һәм монда бүгін гадәти булмаган премьера. Юк, менә Туйдым уйнысым килде. Юк, туйдым уйнысым килде дип әйт. Мин рәхәтләнеп уйныйм, менә. Төшердеңме минем шәйнәгәнне? Әлегә төшермәдем, белә, хәзер батыр итеп шәйли башласагыз була. Без ашыйбыз. Шәйнәп бетерим инде. Хәзер бит шундый сүзләр йөри, атказанган артист булу өчен сорап бирергә кирәк дип. Сез сорап бирдегезме? Безнең ирләр бик әйбәт кеше бит ул. Ирләр бит алар хатын кызга караганда чистарак, алар белән җиңел. Зөфия апа, Зөләйлә биттемсең, юкмы? Бер казанга 2 тәкә башы сыймый диләр. Акча дип киләсең. Син монда килеп вакытыңны әрәм итеп җөрмә. Сәлам дуслар, ил гизүебезне дәвам итәбез. Инде күреп торасыз, без бүген гадәти булмаган җирдә, ул да булса сәхнәдә. Театр дигәндә без гадәттә Казандагы Тинчурин театрын яки Камал театрын күз алдына китерәбез. Без бүген Ленин исемендәге мәдәният йортында һәм монда бүген гадәти булмаган премьера, чөнки 4 артист берләшеп, ул инде Гөлчәчәк һәм Ирек Хафизовлар, шулай ук Зөлфия Вәлиева һәм Рөстәм Гайзуллин бергәләшеп спектакль куйганнар һәм бүген шушы спектакльнең премьерасы. Без инде гадәттәгечә артистлар белән сөйләшербез, спектакльнең нечкәлекләре турында белешербез. Димәк, Илгизәнең чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Киттек. Әлегә тынлык. Артистлар инде әзер, кайдыр йөриләр. Һәм без дә сәхнә артында йөрибез. Менә шундайрак сәхнә бүген. Хәерле кичләр. Таныштырып туры кирәкмидер инде. Ирек абый дулкынланасызмы? Нәрсә дип әйтим, бердә юк түгел. Артист халкы һәр вакытта дулкынланырга тиеш, чөнки һәр спектакль сайын безнең артист халкының үзенә күрә әзрәк кенә дулкынлану булмаса, аннары үзеңне артист итеп хис итмисең, шуңа күрә әлбәттә булырга тиеш. Дулкынлану булмый, әгәр дә ул спектакльне инде ничә тапкыр уйнасаң инде. Менә безнең күптән уйнала торган бер спектакль бар. Без инде 21 ел уйныйбыз. Ул спектакль алдында мин дулкынланам дип әйтә алмыйм. Менә шул 21 ел уйнаган спектакль ялкытмыймы ул? Юк, менә туйдым уйнысым килде дигәнегез. Туйдым уйнысым килде дип әйт. Мин рәхәтләнеп уйныйм. Менә 21 ел уйнасак та инде әлбәттә безнең яшь бара. Без аны теге чыгарган вакытта яши. Хәзер инде 21 ел үтсә дә, картайсак та, әмма без образларыбызга туры киләбез, ансын рәхәтләнеп. Дуслар, без сәхнә артында. Төшердеңме минем шәйнәгәнне? Әлегә төшермәдем, белә, хәзер батыр итеп шәйли башласагыз була. Без ашыйбыз. Без артистлар спектакль алдыннан әз генә тамак ялап алабыз. Ничек хәлләрегез? Шәйнәп бетерим инде. Ничек хәлләрегез? Кәрим, бабайларың килә. Әби бабай. Сезнең урыннарыгыз шуларның янында булачак, яме? Мин әзер. Бу минем улым Кәримулла. Кызым да монда Латифа, әтием дә килә ала бирсә, минем әтиемнең фотосы бар монда, күрсәтимме? Әйдәгез. Әйдә күрсәтәм. Яни дә бар монда минем. Без бит бу эшне күмәкләшеп эшләдек, бергәләшеп, сөйләшеп эшләдек. Даже декорациялар сезнеке. Менә минем әтием, кара. Армиядән кайткан, кыяфәте бу 72нче ел. Әти Наил исемле. Бу минем әнием. Алар гаиләдә 8 кыз бала булганнар. Охо. Менә минем әнием 5нче Бер төрле киенгәннәр әле алар. Минем дәвәнием Суфия һәм Вагыз бабай ул сугышта менә күзен югалтты, ул сугыштан яраланып кайтты. Менә шуларга карап, шул фотографияларга карап, киемнәр тиктердек. Менә бу гәрәбе әбинеке, менә шушы тегендә шулук. Без менә барысында үзебез теләгәнчә хәл иттек. Театрда алай булмый. Театрда артист мескен роль көтеп утыра. Ул көтеп утыра, биреләр, бу юлы бирмәделәр. Ярар инде, икенчесе булыр. 1 ел уза, 2 ел уза, 3 ел уза. Менә мин шулай 8 ел көттем. Без менә уйлаштык та дәүртәүләшеп.
Монда рәхәт. Күзгә күз кысыштык та, кулга кул тотыныштык та, шушы эшне башкарырга булдык. Барысы. Шулай да бу бит ничектер Тинчуриннан аерылып чыгу кебек түгелме? Син беләсеңме, Татарстанда инде күптән антреприза дигән әйбер барлыкка килергә тиеш иде дип уйлыйм мин. Чөнки Рәсәйдә ул шул хәтле танылган, популярлашкан әйбер, ә Татарстан без шундый алдан бара торган Төбәк. республика төбәк, ә бездә ул әйбер юк. Ә без пионерлар. Башлап җибәрдегез. Кемне күрәбез без? Исәнмесез? Исәнмесез? Кем була бу? Бу Таныштырып торулар кирәкмидер инде. Бүгенге спектакльдә кемне? Бу Хисмәтулла образын башкаручы артист әлеге образга кереп әзерләнеп йөреш дулкынлангыч мизгелләр. Ә бу образ ниндирәк образ? Тискәреме, уңаймы? Монда гомумән тискәре образлар юк диярем. Чөнки монда барысы да уңай, монда барысы да язмыш куллары дип әйтимез. Менә шушы һәр кешенең үз язмышы, һәр образның алар айрым бармыйлар. Алар һәммәсе бер-берсенә бәйле. Рөстәм абый, сез бит инде хәзер атказанган артист булдыгыз. Әйе. Күптән түгел дип әйтик инде. Хәзер бит шундый сүзләр йөри, атказанган артист булу өчен сорап бирергә кирәк дип. Сез сорап бирдегезме? Аллага шөкер сорап йөрмәдем. Театрыбызның җитәкчесе Фәни Исмаил Мусагитов энекәш вакыт җитте бугай сиңа әзерләник диде дә мин ике куллап риза булдым әлбәттә артист кеше өчен. Әйтик, ул бит инде алай дип әйтүчеләр бар. Бәлки дәрәҗәсе югалды, әлеге исемнең диючеләр дә бар, шулай бит. Мәсәлән, шәхсән минем өчен ул минем әтиәнемне шатландыру гына булды. Ирек абый нишли? Менә булай дип әзрәк кенә ту. Икенче спектакльләрне уйныйбыз да. Аннары тоякларны куясы. Бутамас өчен. Моны буларны да сез җыйдыгыз. Буларны да сез җыйдыгыз хәтта. Буларны без лично Рөстәм белән Петровский урманына барып, менә бусы кирәк безгә дип Ә ул законлы булса буны кисә. законлаштырып, теге сез без булай гына барып качып түгел. Өстәге хуҗаларга чыгып, алардан рөхсәт кәгазьләре алып. Алар барысы да соралган. Эшләре безнең артистларның вакытын күбрәк алды. Һәм инде әйдәгез Гөлчәчәк апа белән дә сөйләшеп алыйк. Инде мин сөйләп бетердем телемисен. Юк, Гөлчәчәк апа менә үзеңнең пар канатың белән спектакль уйнау кыен түгелме ул? Ой, беләсезме нәрсә? Без ничә ел бергә эшлибез бит инде. Менә минем Ирек белән эшләргә насыйп булмый. Күп итеп диалог корып, ниндидер образ уйнаганым юк. Гел уйныйсым килә. Аннарсын теге транспортта барган вакытта да, ой, сез икегез кайчан уйныйсыз? Без шул спектакльгә килер идек диләр. Бу беренчесе. Без аның белән уйныйбыз. Беләсезме? Ой, мен шундый рәхәт аның белән уйнау. Рәхәт. Бик рәхәт. Авыр түгелме? Юк, ул шундый әйбәт партнер. Менә ул аның күзләре искренне, аның тавышы искренне. Мин аның белән, без аның белән сеңеп беттек. Гел кызыксындыра шундый ниләр. Артист халкында нинди ырымнар бар? Менә ышанулар. Кайбер кеше чәчендә калдырмый, кайбер кеше менә андай ишеткәнем бар, теге җуынмый да репетициялар буенча бара бит инде. Шул шундый кешеләр дә бар. Кайбер кешеләр әйтәләр, миңа җокымны туйдырырга кирәк, тәмле ашарга кирәк дип. Һәрбер кеше үзенчә рольгә. Менә ишеткән бар, мәсәлән, спектакльне сәхнәгә куйганда текст кулыңнан төшеп китсә, Әйе, уларым да бар, әйе, безнең уларым бар. Без аны һәрбер артист эшләйдер, чөнки безнең ролебез чыгып китсә, без аны утырып, артыбызга тидереп, шайтып кына күтәреп алабыз. Ычкындырырга ярамый. Утырып аласың да. Чөнки алайса ролен икенче кешегә бирәләр дигән ырым, ул безнең теге стоенчаклардан калган. Безгә шуны күрсәтә алмыйсызмы ничек булган? Мәсәлән, чыгып китәсең инде, мәсәлән, бу сценарийны ясап апсың. Ул ялгыша, ой, төшеп китте. Һәммән орынына жиып қоясың. Шулай. Бұл бәлки башка һөнәр кешеләренә бу җүләрлек булып тоеладыр, тик бу безнең өчен ничектер сеңдерелгән инде менә 15 яшьтән. Рольне югалтасы килмеш шулай. Юк, әлбәттә, ул бит безнең хезмәт, ул безнең ипи, икмәк. Зөлфия апа, Зөләйлә биттеме соң, юкмы? Зөләйлә бар. Безгә 20 яшь тулды. Бер казанга 2 тәкә башы сыймый диләр. Ә без өчәүләшеп бер казанда кайнайбыз инде 20 ел. Шуңа күрә без һәрберебез шәхес, һәрберебез көчле ханым. Ләйсән Махмутова, ул иң электә автор башкаручы иде. Ул хәзер шул эшенә кайтып рәхәтлек кичерә башлады. Үзе җырлый, без аның өчен шул хәтле канәгать, без аның өчен бик шат. Ләйсән Закирова ул балалар белән маташа, жюриларда утыра, ул шул хәтле алыштыргысыз жюри әгъзасы, Ләйсәннең үз эше дә бар. Ә мин инде элек-электән менә ничек театр һөнәренә өйрәнгәнмен.
Мин аерыла алмыйм. Сез бит элек Ширле кешеләр Беренче чиратта театр артисты дип Гел әйтәйбез. әйтә идем сөзен. Ә менә репертуардан иң яраткан җырыгыз нинди? Зөләйлә репертуарында. Ләйлә Петрова хәзер әйтәм. Хәзер әйтим. Яратам дисәм инде ничектер нәрсә Барсы хәзер да кадерледер әйтәм. инде. Хәзер тукта, бар минем яраткан җырым. Искә төшерә алмыйм бит. Алар бит күп. Бер көнне тыңлап утырдым әле мәйтем карамасында. Нәрсәгә соң ул алмагач алмалары булмагач яратам диеп ник әйтергә вәгъдәләр дә тормагач. Әле сез үзегез дә иртән торып коймак пешергәнсездер. Бүген гаять көнне. Пешердем. Эш улыгыз бар бит әле сездә. Мин алар киткәндә йоклап калдым. Теге алар кайтышка минем кыймакның исе чыга башлады. Булар инде өметләнмәгәннәр. Урамда кыймак исе килә. Эх, бездән генә булса иде бу. Ишектән yes! Малай, yes! Дип куйды. Шул кыймак Ә сез пешерә башлады. нинди яни? Мин кырыс. Мин ирләр арасында. Безнең ирләр бик әйбәт кеше бит ул. Ирләр бит алар хатын кызга караганда чистарак. Аларның теге ничек дип әйтим? Җиңелрәк? Алар белән җиңел. Мин җибегән ирләрне яратмыйм. Җибек үз сүзен әйтә алмый торган җибек ирләр булырга тиеш түгел. Ир икәнсең син ир бул. Шуңа күрә мин теге өйдә алар миңа булышалар. Әмма дә ләкин гел чүпрәк күтәреп бирмиләр. Гел ашарга пешермиләр. Кирәк вакытта. Сез бит инде 3 бала атасы. Әйе. 3 малай әтисе. Эш малай уллар кичкенәсе килми, уртанчысы белән улысы белән уртанчысы килә. Һәм менә инде хәзер сер түгел, театрда әйтәләр, фанатлар гына эшли дип. Сер түгел. Чынлап та бу өлкәдә әгәр дә син акча дип киләсәң икән, син монда килеп вакытың әрәм итеп җөрмә. Сез инде соравымны аңлагансыздыр. Хәзер бит инде теге заманасы да беләбез нинди менә гаиләне туйдыру. Без әлбәттә менә шуңа күрә бит инде бу әгәр дә без бу проектны уйлап тапмасак, Алла бирсә, бу проект безнең дә шулай ук финанс яктан да Өмет итәсез. өмет итәбез, Алла бирсә. Аннан инде үзегез белгәнегезчә артист халкы бит инде бер театр белән генә тормый, кемдер анда туйлар алып бара, кемдер концертлар алып бара. Шулай да без сезне белмибез, банкет алып Юк, барышсыз. мин банкет алып бармыйм. Мин киноларга төшкән, аннан шигырьләр сөйләргә чакырсалар. Мин банкет эшем, мин анда үзем тапмадым. Ырым-шырымнар дигән идегез. Ырым-шырымнар монсы юла спектакль алдыннан ярты сәгать кала. Эксклюзив кадрлар. 1, 2, 3, Аллага тапшырды. Артист халкından da jüler halkı oynuyor. Идән тота дип бөтенесе идән тота башлады. Аллага тапшырдык. Сәнгә тотырмы? Тутырдым. Менә шулай. Бик тиздән нәрсә спектакле башланып китәчәк. Беренче тапкыр.